Эфирда Собай телевидениесі хайырлы кеш исәнмесез. Атна информацион программасын башлыйбыз. Безнең чыгарылышта. Бүген бездә ярминкә кала күрмәге шитте. Байлар сабасында авыл хуҗалыгы ярминкәсе үтте. 1 октябрь өлкәннәр көне иде. Декаданың соңгы көннәрен ваклыйбыз. 6 октябрь көне Татарстан Республикасы президенты ярдәмчесе, Татарстан Республикасы президенты каршындагы эшкуарлар хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил Фәрит Габделганиев Саба районына эшлекле сәфәр белән килде. Иң элек ул район хакимиятенең киңәшмәләр залында эшмәкәрләрне кабул итте. Аңа үзенең соравын җиткерергә 6 кеше язылган иде. Эшмәкәрлек алып барганда каршылыклар булып тора. Пандемия чорында бу өлкә аеруча авырлык кичерде. Бүген эшмәкәрләр аны хәл итү юлын эзләргә килгән. Алар сорауларына җавап ишетеп кенә калмый, киңәшләр дә ала. Кабул ителүдә катнашучыларның сорауларына җавап бирүдә эшмәкәрлеккә булышлык итү фонды микрокредит компаниясе генераль директоры Айдар Салихов икътисад дәүләт идарәсен цифрлы нигездә үстерү, мәгълүмат технологияләре һәм элемтә, авыл хуҗалыгы, азык-төлек идарәсе министрлыклары вәкилләре катнашты. Акцент җәмгыяте директоры Сергей Красавин озак срокка ташламалы займ яки субсидия алу мәсьәләсе белән мөрәҗәгать итте. Ул сәнәгать майданчыгында резидентлар өчен каралган җитештерү майданчыгы төзергә җыена. Хөкүмәт андый эшмәкәрләргә булышлык итү мөмкинлеген күздә тота. Хәзерге вакытта министрлар кабинетының махсус программасы әзерләнгән. Именно получателей средств, потому что средств много, там всего 200 миллионов рублей пока предусмотрено на этот год. Җәмгыять җитәкчесенә Татарстан Республикасы эшмәкәрлеккә булышлык итү фонды аша төзелеш программасы буенча парклар, сәнәгать майданчыклары биләмәсендә инженерлык инфраструктурасы, модуль биналар төзүгә 30 миллион сумга кадәр субсидия алу мөмкинлеге турында аңлатылды. Мондраш брендын барлыкка китергән дизайнер кыз Гүзәл Хилалетдинова кредит алу мәсьәләсе белән мөрәҗәгать итте. Привлечение кредитных средств в сфере малого бизнеса. Наоборот, да? Гафель компаниясы хуҗасы Алим Галимуллин лесхозда аспирантларга фәнни эшләр алып бару өчен биоинженерия кластеры булдыру идеясын ачып салды. Аңа бирелгән җаваптан күренгәнчә, быел җәй аенда Урман хуҗалыгы министрлыгында Татарстанда урман биотехнологиясе буенча фәнни кластер булдыру мәсьәләсенә кагылышлы киңәшмә үткәрелгән. Хәзер аның нигезләмәсе эшләнгән һәм структурасы булдырылган. Инде кластерда катнашучылар ачыкланырга һәм аның проекты эшләнергә тиеш. Урман хуҗалыгында биоинженерия кластеры булдыру, IT кластерны үстерү стратегиясын эшләү зарури. Алим Галимуллин сорау буенча Урман хуҗалыгы министрлыгына запрос биреләчәк. Кабул ителүдә булган эшмәкәрләрнең барысында алга таба үсеш, эшчәнлекне тагын да киңәйтү мәсьәләсе дә кызыксындыра. Сегодня мы получили вопросы и предложения от предпринимателей Сабинского муниципального района. У нас на встрече принимали участие сотрудники прокуратуры республики, Министерства сельского хозяйства, продовольствия, Министерства экономики, Минцифры, аппарат президента. Причем в основном вопросы говорили не о том, что предприниматели жаловались на то, что их интересы нарушены, а в основном вопросы касались развития. Вот, в частности, вот вопрос, который наболевший вопрос по продолжению программы «Агростартап». К сожалению, она была временно приостановлена в связи с отсутствием финансовых средств. Но вот мы знаем, вчера было совещание у премьер-министра Российской Федерации Михаила Мишустина с участием вице-премьеров. И было дано поручение программу продолжить. На программу «Агростартап» будет выделено в 2020 году 13 миллиардов рублей. Это очень востребовано для начинающих предпринимателей, особенно в сельской местности или в муниципальных районах, где преобладает сельское хозяйство. Ряд вопросов касался предпринимателей, задавали касаемо продолжения развития своего бизнеса, какие меры поддержки есть, как их можно настроить. Один из предпринимателей задал вопрос, связанный был с тем, что он, к сожалению, не смог надлежащим образом выполнить обязательства по полученному гранту при взаимодействии с Министерством сельского хозяйства. И вот мы, в частности, принимали сейчас решение, несколько такой межведомственный, наверное, совет, как это сделать для того, чтобы найти предпринимателю выход из этой ситуации, с которой он столкнется в 2021 году, и он добросовестно, заблаговременно обратился в органы власти для того, чтобы ему помогли выйти из этой
сложившейся непростой ситуации. Эшмәкәрләрнең кабул итүдә биргән сорауларның уңай хәл ителүе район икътисадында чагылыш табачак. Иң ахырдан зур киңәшмәләр залында бизнес һәм хакимият исеме астында ачыктан-ачык сөйләшү узды. Пандемия шартларында бизнесны ничек саклап калырга, нинди юллар, яңа алымнар бар? Бу сорауларга җавапны тәҗрибәле эшмәкәрләр яңгыратты. 3 октябрь иртәсе быел Сабалыларны авыл хуҗалыгы ярминкәсенә җыйды. Иртә таңнан райондашларыбыз азык-төлек кирәк-ярак юнәлтү максатыннан сәүдә рәтләренә юл алды. Ярминкәдә безнең иҗат төркеме дә эшләде. Тулырак алдагы сюжетта. Фәнис Яруллин шигырендәгечә, бүген бездә ярминкә кала күрмәгез читтә. Елга берничә мәртәбә генә оештырылучы авыл хуҗалыгы ярминкәсе райондашларыбыз өчен тансык. Аны зарыгып көтүчеләр сәүдә рәтләренә ашыган. Болгар җәмгыятеннән килгән Илфар Зияддинов, аның күршесе фермер Илнар Гариповның сатуы гөрлей. Будай 9, арпа һәм солы 8, фураж 9 сум 50 тиеннән тәкъдим ителә. Халык аларны чират торып ала. Орта җирлегендә безнең күп кенә булмаса да җирләребез бар, шунда ашлыклар үстерәбез, атлар үстендә эшлибез, татараклары буенча бик каты шөгыльләнәбез. Халыкка чыгабыз, халыкка будайлар, сулулар шунда. Алар инде бик үзләре риза булып алалар. Бик ашлыклар бик күп булды, коры, әйбәт. Халык бик доволен. Басына бәяләр дә бик югары түгел. Саламның бер рулунан 300-400 сумга пешәннекен 750 сумга тәкъдим итәләр. Тиресенең бер арбасы 4000 сум. Мөхәммәдшин крестьян фермер хуҗалыгыннан килгән Гүзәлия Шакированың товары ярты сәгать эчендә сатылып бетте. Һәрберсен тиешле адрес буенча илтеп бирәсе генә калган. Ярминкәгә чакыргач килдек. Бәйрәмнәр күңелле, мотор. Шулай чакырып торсыннар иде безне алга таба да. Берничә арба утында кыска вакыт аралыгында үз хуҗасын тапты. Соба урман хуҗалыгы күп төрле агач, башка төрле декоратив үсентеләр, үргән кәрзиннәр, сувенир савыт саба тәкъдим итә. Лукос Саба җәмгыяте кәҗә сөтеннән җитештерелгән продукция сата. Олы кибәчедән Фәнил Гали Әхмәтов үз тегермәнендә тарттырган будай көрпәсе он алып килгән. 23 ел фермер булып эшлим. Үзебезнең грантка алган аган тегермәне бар. Шуның белән Саба районы һәм кирәк районнарга он белән тәэмин итәбез. Оныбыз бик әйбәт, кликавинасы югары. Кликавины бәйле була бит инде ул урожайныска. Быел урожай 35 центнердан да ким булмады, бодайның урожайы. Яңа сортлар белән эшлибез, нәрсә дип әйтик. Менә килдек ярминкәгә. Үзебездән чыккан тегермәннән чыккан чиста бодай көрпәсен сатабыз. Бодайның көрпәсе 200 сум, 25 килолык капчыгы белән кирәк кешеләргә өйләренә дә итеп бирәбез. Тагын нәрсә әйтик? Onun алучылар бар. Булар инде сатылып беткән. Таратып кына чыгасы калган. Үрдәкнең килограммы 280 сум, ит Юлбат авылыннан Абдуллиннарныкы килограммы 340 сумнан. Шыңгар авылыннан килгән Эльза Әхмәтова 3 литрлы сөтне 100 сумнан, творогның килограммын 140 сумнан куйган. Моннан тыш кондитер эшләнмәләре дә бар. Булар барысы да бик тауныклар. Мин бу производительгә 3 елдан бирле эшлим. Буларның составында маргарин юк. Күпчелек менә бу Наполеон тортларында, аннары соң менә медовый аларның кремнарын. Хәзер бит инде күп искусственный ниләр китте, изжога бирә торган майлардан. Ә монда маргарин булмагач, беренчедән ул хәләл бара, икенчедән ул изжога биреп теге приторный булып тормый инде. Аннары кекслары күп төрле 3 елдан бирле Казан ярминкәсендә менә без Ленинградскийда, Ямашевларда, жилплощадкада шуларны сатабыз инде. Аннары соң Собаның пряникларын тоже инде сатабыз без. Шулай ук Оршаның яңадан күп төрле баттерфлей төнә белән шуларны алып китеп, шәһәр халкы менә ышанырлык түгел, дөрестән дә чираттырып алалар инде менә. Бәяләр районыбызда эшләп килүче кибетләрнекеннән әллә ни аерылмаса да сыйфаты яхшы булгач халык теләп алды. Суган, кукуруз бөртеге, умартачылык продуктлары, кондитер эшләнмәләре. Бу ярминкәдә бар да бар. Венера Хасанова мәсәлән кура җиләге үсентесе һәм күп еллык чәчәк алган. Менә бик матур бит, бөтен нәрсә бар, кешегә алам дигән кешегә. Нәрсә, бөтен нәрсә дә бар. Менә миңа
Шушылар булмасмы дип чыкканым. Многолетний чәчәкләр, күп еллык чәчәкләр һәм менә ремонтный кура аласым килгәне. Алланың рәхмәте менә булды алар шуларны алдым менә. Шул мой алдым менә, мой кирәге каймакның мое бик тәмле. Каймаклар җитештерә торган. Димәк, ярминкә ашыйсыз. Ярминкә бик иши. Аллага шөкер, гел шулай булып торсын. Гел илештиреп торсын. Нар рәхмәт ясын барсына да. Көннәр дә бик матур. Аллага шөкер, менә без генә картайдык. Bütün нәрсә дә бар. Кайнар чәй, учакта шашлык, тирән казанда парланып плов пешә. Халык товар юнәтеп кенә калмый, чын күңелдән ялый итә. Матурлык, югары зәвыкка ия кешеләр хәятләренең дә сәүдәрәтләрен зур кызыксыну белән күзәтте. Ярминкә гөрлей, һава торышы сөендерә. Күзнең бар яме, байлыгы нәкъ менә мондый ярминкәләрдә күренә. Лотереяда отышка ия булу бәхет эшем һәм шушы бәхеткә ия булучыларны эше уңышчан кешеләр диләр. Ике райондашыбыз Фәхеметдин Хисамиев белән Фәйрүзә Ганиева турында да без хәзер шулай әйтер идек. Алар Татмедиа акционерлык җәмгыяте үткәргән язылган өчен мотоблок һәм башка бүләкләр акциясында шактый саллы бүләкләр оттылар һәм бу хакта тулырак Раилә Галявина сөйли. Тенеки авылыннан Фәхеметдин Хисамиев һәм Бойлар собасыннан Фәйрүзә Ганиеваларны Соба таңнары газетасы коллективы махсус чакыру белән үзләренә дәшәләр. Алар район басмасының якын дуслары. Фәхеметдин абый аның гаиләсе турында гәҗит битләрендә язмаларны укып торабыз. Фәйрүзә дә иҗатка гашыйк кыз. Собаларга үзенең кызыклы мәкаләләре белән таныш. Ә бүгенге очрашу бәхетле очрак белән бәйле. Шушы ике райондашыбыз Татмедиа акционерлык җәмгыяте үткәргән язылган өчен мотоблок һәм башка бүләкләр акциясында шактый саллы һәм әйтергә кирәк бик тә кирәкле бүләкләр оталар. Фәхеметдин абыйның отышы 100 литр бензинга пластик карта, Фәйрүзәнеке планшет. Соба таңнары газетасы баш мөхәррире урынбасары Фәнил Мәүлитов аларга бүләкләрне кулларын кысып үзе котлап тапшырды. Әлеге чараны максаты инде Татмедиа нәшер иткән газета журналларга, басмаларга язучылар санын арттыру, моңа ирешелә дип әйтәсем килә. Әлеге чара оештырыла башлаганнан алып инде быел 11нче тапкыр үткәрелде. Соба таңнарына бүгенге көндә 2200 кеше алдыра. Ел сайын хәзерге арта бара теге. Алга таба да кимәсе уйлыйбыз. Шушы менә тираж санын тутырыкта шушы акцияның да роле бик зур. Хисамиевлар 10 төрле басмага язылып, аларга 8000 акчаларын тоталар. Бу һич кенә дә кызганыч акчалар түгел ди Фәхеметдин абый. Алар өчен белем алу, гыйлем туплау, ан фикер арттыруга китә торган финанс чыгымнар исәпкә кермәгән бәхәссез кыйммәтләр. Әби белән әдрәктәге дәгавлашып китәбез, укып бетереп булырмы дип язылабыз инде. Аның кошкыны битендә эш бик юк. Аның почта килгәч, икәү тотынабыз укырга инде, тегеп гел эшләп тормыйбыз бит инде хәзер. Аларга инде ялда әйтәбез. Иң беренче без Соба таңнарын укыйбыз инде. Шуны алдан иң беренче теге үзебезнең районда нинди хәбәрләр бар икән дип шуның белән кызыксынабыз инде. Аннан Ирек мәйданы инде, аннан ул Сөймикә битендә айга бер генә килә. Килгәч тагын биш актарып чыгабыз, белгән кешеләр, белмәгән кешеләр дип. Красвордты кабар җитәбез аннан актыктан гына инде. Бензин ул бик көн хаҗәте нәрсә бит инде, йөреп тора, мин үзем бик ерак килмәсәм дә Собага больницага нигә теге теш врачына ниләргә йөрергә туры килә. Менә шуларга гына йөрим инде. Бары миңа да бик мәслихат инде ул. Бик рәхмәт бу Татмедиа җитәкчеләренә, бу эшне оештырганнарына инде. Без моңа бик шат булдык. Фәйрүзә дә үзен бүләкләр оту буенча уңышлылар исемлегенә кертә. Соңгы вакытта социаль шелтәрләрдә популярлашкан төрле конкурсларда миңа бәхетләр әледән-әле елмаеп тора ди. Бу юлысы планшет отуын белгәч, шатлыгы эченә сыймый. Планшет тоттым инде мин, бик кирәкле бүләк. Безнең үзебезнең планшет бар иде. Бу хәбәрне белүгә абыйның кызы Нәфисәгә туган көн бүләк итәрбез дип сразу ниятләп куйдык инде без аны. 2нче елга укырга бара, бик кирәк булачак аңа. Дәрес әзерләргә дә, булай да бик кирәк булачак. Аңа бирәбез инде Алла бирсә. Гомумән алганда акциядә катнашу өчен Татмедиа редакцияләре тарафыннан чыгарыла торган кимендә 2 басмага, журнал һәм газетага язылган булу шарт итеп куела. Бүләк уйнатуда Башкортстан, Татарстан һәм Төмән өлкәсеннән язылучылардан 1049 гариза теркәлә. Аларның 85-е безнең Соба районыннан була. Төп бүләк мотоблок Арча районына китә.
Гаилә ныклыгы, ил ныклыгы. Ныклы гаилә нигезе, кыра алу, ул бәхетнең нигезе. Измә авылында яшәүче Бахаудиновларның да Ходай биргән гомерләре бәхетле тормыш белән үрелгән. Борис абый белән Кофия апа инде менә 60 ел бер сукмактан атлыйлар. Бүген дә әле бер-берсенә карата ягымлы караш, тәмле сүз белән генә дәшүче Борис абый белән Кофия апа үрнәк гаилә кыру серләре турында безнең иҗат төркеме белән дә уртаклашты. Бүген 8 дистәне узган әби белән бабай булсалар да, Борис абый да Кофия апада яшьлекләрен зур дулкынлану белән һәм сагынып, яратып искә алалар. Тормыш итү дәврендә булган авырлыкларны исә алар язмышларын бизәүче мизгелләр буларак кына кабул итәләр. Иң кызыгы, Кофия апада, Борис абый да тумышлары белән төрле як кешеләре. Борис абый Буа районы Суыксу авылыннан, Кофия апа Яшел үзәннән. Ә менә Саба ягы аларны табыштырган да, кавыштырган да, шушында алар төпләнеп тә калганнар. Балалар үстергәннәр. Бүген Измә авылының абруйлы үрнәк гаиләсе булып яшиләр. Мин ветеринария белгечлеген тәмамлаганнан соң 1960 елда постоянно эшкә монда килдем. Аннан алда 58 елларда Саба районында практикада булган идем инде. Ошаттым Саба районын. Анары хуҗаларда сорадылар. Яңадан эшкә килерсеңме безгә диделәр дә. Мин канәгать булдым. Әгәр чакырсагыз килер дидем. И шундан практикадан кайтсам, вызов килгән, чакырып. И шулай Сабадан уже уку битмәгән, чакырып килде. Мин шуннан соң 60 елда битердем дә, март айында килдем уже монда эшкә постоянныйга. Март айыннан март башында уже монда Азим лечебницасында кеше кирәк иде, врач икенче урынга китә иде. Шуның урынына мені тәкъдим иттеләр, мин монда килдем. 60 елда бу март. И шуннан соң менә 2004 елга кадәр Татарстан шул урында эшләдем. Участок вид врачы, главный участок вид врачы булып. 4 колхоз, 14 авыл обслуживать итеп инде шулай. Эше күп инде аның. Шулай итеп, менә халык ышады, урын тужышады, табигать бик әйбәт, урман яклары күңелгә ышады, калдык шулай итеп. И эшләдек, килү, китү, кайту, урынны үзгәртү башка да кирип карамады. Тұру урны элегем тез бар едім да, ол біткән еді, шуның конторы қалған еді, шунда квартирасын, бітінесе шунда тұрдық. Шунда башта бір көпме, бір өнділап, андан соң мені үзебес 70-те үй салып, мұнда шықтық енді, мұнда күчтік үзмәге, постоянныйға. И мені қазіргі күнге қадар шулай яшап ятабыз. Мұнда теге туғанлар yok еді енді, но дуслар бірге ішлеп берген иптәшләр. Шул кадәр әйбәт булдылар, барсы да яхшы булдылар. Бергә эшләгән составта яхшы булды. Аңлашып эшләдек. Халык канәгать. Менә шулай итеп, туганнар булмаса да, туганнар шикелле берләшеп яшәп, күңелле генә эшләп яшәп яттык. Мин үзем Казаннан да түгел, Амурская областьта тудым. Шуннан кайттык без 50 елда Казанга. Казанга шул бистәгә урнаштырдык инде обсерватория Октябрьский поселокка. Шуннан укыдым инде, мәктәпне укыдым. Бетердем, медучилищега кирдем. Ул вакытта аның исеме Фашия фельдшер, акушеркалар чыгаралар. Икесе бергә фельдшер, акушер. Шуны 57 елда бетердем дә, мине җибәрделәр шушы Саба районына. Явлаштау дигән авылга. Отработкага инде элек бит нәрсә? Юллама бирәләр. Бармасаң, менә укыган өчен түлисең дип тә куркытып карадылар. Килдек инде 3 ел эшләдем дә мин анда инде Хорыз белән таныштык инде без 3 елда. Алай да ул мине калырга тырышты инде. Алып калырга тырышты. Мин авылда калмыйм дип киттем. Васильевга санаторийга эшкә дә урнашканым. Шуннан жаңадан барып алды. Әтибек ошатты инде. Үзем дә ошатканмындыр инде. Килдек, кавыштык инде. Ирле хатынлы Бахаутдиновлар Измә җирлегенә керүче авылларга берсе ветеринария табибы булып, икенчесе кешеләр сәламәтлеге сагында торып, тәүлекнең көне-төне белән исәпләшмичә хезмәт куялар. Тормыш авырлыкларын бер-берсенә терәк булып, аңлашып күтәргән. Ялгышып кына да бер-берсен авыр сүз әйтеп рәнҗетмәгән алар. Ике кызларын, Наилә белән Резиданы да тәрбияләп үстергәннәр, белем биреп, олы тормыш юлына чыгарганнар. Ул вакытта килгән елларда ат кына бар иде, әле ат белән ничә ел 14 километр барып, унып эшләүләр бар иде инде алар.
заманалар нейді сыңынан анары ішінің услугисын жақшырта башлағылар, транспортлар бере башлағылар. Келген ел дауы әлі, не болды? От үләңгіне түгел главврач Нигматуллин еді. Сен жай ере алмасың енді де, жай кені Кибетке барып, специальный Минский мотоцикл алып берді. Шо кішкене мотоцикл. Шылай теріп, шул мотоциклдан тұтынып, анары гіл техникалар беріп тұрдылар. Ішімне бек ұшатып ішледім енді, ауыр болса да ол вақытта ешілік білен білінмеген енді. Жоллар yoğu, korangı, uranları, koya basın meken, koya şumu meken dipnetine jirdigende maşına bilen kilo yok, maşına yok. Otunu jikmiler, jeyevgine kilerler. Şulay tirip jirdigende bir de atkaz etmedigende. Tezirek barırga tırıştık, korka. Dünge vızıftan bigirek korkadırayım. Tüktum al kişi kilmez, bek ağır haldedir deyip, mine koşap bardım indi. Bek yaratып işledim indi şimdi. Ağırlıklar bir türlü sezilmedi. Olara da ide saldık, sıyır da aldık degende malda var azırak. Satlar yok yol vakitte. Şunda kurşı tiresinde üstüler indi. Koysam birsin punkt kalıp bardım indi azırak ne. Dige 4 yaşık 5 yaşık vakitte. Андай-мындай кіші келсе, шарша ортына қошығыз, ішке алып келе баласын деп әйтір деп қорықтым. Енді ол уақытта қорқасы да қолмаған, детсат yok қоя етесің енді. Әлі ол үшетіп бола бет енді. Илі-екеннен декретный отпускалары илі-екенгіне еді. Көрші апағына бет, нек шықтың қызын, көрші апағына бет ол, деп келіп шығалар шарша ортына. Детсатлар болмау бек ауыр болды енді. 2 айдан ішке шықтық енді. Бірненде де нәрсе скидка болмады енді сенен болан бар деп. Совещаниеға да барасы, машина бар ма, yok ма? Болан кімлен кола деп сұраушы болмады. Нек келмейсің совещаниеға, нек келмедің деп выговор берерге әзірлері енді, әзір тұралары. Олардың да ғайыплеп әйтмеймін де, но заманасы шумды болған енді. Икісіне де торы келмәдейді балдар бақшасы еме? Йо, біріншісіне әлі 2 ел тәрбиесі алып асырадық. Bir yaşka xatli bir apa koradı. Борис абыйның авылданы Харис абый дип тә йөртәләр. Хезмәт стажы 44 ел. Эшләгән дәврендә ветеринария үсешенә зур өлеш керткән, белгечләр тәрбияләгән. Күп санлы мактау, почет грамотлары, намуслы хезмәте өчен Ленинның 100 еллыгы медальләре белән бүләкләнгән. Аның исеме Татарстан ветеринариясы тарихы китабына да кертелгән. 40 ел хезмәт стажлы булган Кофия апа сәламәтлек саклау отличнигы билгесенә ия. Фотосы район үзәгенең почет тактасын бизәгән. Бүген исә менә шулай шикердәшеп, икәү генә бер-беренә ягымлы караш бүләк итеп, тәмле сүз белән дәшеп, гомер йомгакларын сүтәләр. Мен Явлаштавда эшлим, ул эш белән Явлаштавга килә. Bir vaqt kvartir хозяйка кайтты да, мал врачы килгән бик матур, бик җитез, ой дип, бик матур ди. Шуннан бер вакыт бу пунктка керде, инә сорап. Сыерларга инә бетте ди, инәндәрең зур инәләрең юкмы ди. Бирдем, шунда карап калдым, ошады. Шуннан Таһира апа квартир хозяйкасы минем. Ул шунда кредрие, от туарырга, от ошатырга шунда бер үйләр буладыр елек. Колхоз билгелидер инде. Менә шунда тагы таныштык инде күбрәк итеп. Алай күп жүрмәдек без. Июль җәйкенә таныштык, октябрьдә килдем инде мин кияүгә. Берничә ай эчендә? 2 ай. 3 ай. Ошады, әтигә дә бик ошады. Һәм дөрес ошаткан инде әйбәт булды. Әйбәт булды. Тату тордык инде, 2 бала үстердек инде. Сүземне сүз иттем, аныкын сүз иттем. Менә анысы бигрәк тә кирәк инде. Теге миминлекләнеп, алай түгел булай дип жүрмәдек инде беребездә. Бик тату яшәдек. Мәхәббәт хисе тора бетәме ул, әллә инде шушы көнгә кадәр килеп җиттеме? Ул Сезнең белән бергә. Бетми инде ул гел нәрсә яхшылык эшләгән сайын яңгырып тора дигәндәй. Өстәлеп кенә иде.
5 вакыт намазларын калдырмыйлар. Һәр даим якыннарына хәер дугаларын ирештиреп торалар. Йорттагы эшләрне хәзердә икесе бергә башкара. Борис абыйның яраткан шөгыле бакча. Яшелчә, җиләк-җимеш, чәчәкләр үстерү аның хоббие. Инде көзге мәл, уңыш җыеп урнаштырылган бакчага чыгып сәяхәт итү үзе бер рәхәт. Борис абый романтик та икән әле. Шул арада яраткан кофеясенә чәчәкләр дә өзеп бирде. Су буена төшкәндә әле дә чәчәкләр алып кайтып бүләк итә ул миңа ди, бәхетле елмаеп Кофия апа. Йорт җирдәге тәртипкә дә исен китәрлек, ишек алдан аллы-гөлле чәчәкләр бизи. Язын Кофия апа утырта аларны, Борис абый яраткан шөгыленә тугры калып, аларны җәй буена тәрбияләп үстерә. Бәхетле гаилә сире дә бер-береңне аңлап, ярдәм итешеп яшәүдә диләр алар. Иң беренчедән бер-береңне аңларга кирәк ничек булса да. Бер-береңә юл куярга кирәк. Икенчедән тепни главный нәрсә бу сабыр булырга тырышырга кирәк. Дөнья бу гастарлы нәрсәләр килеп чыгарган көн сүзе дә, эше дә дигән кебек сабыр булсаң бөтен эше үтә дә җиңелләшеп китә ул. Сабыр булырга тырышырга шул кадәр. Өйдә тормады инде. 6-да соңга калды, 9-да унда кайтты. Өйдә торып, алай журт эшләрен эшләргә булмады инде. Ну, иде вакытта гел булыштым инде. Менә сабырлыкның төбе алтын диләр. Алтынны хәзер күрәсең, аны яшь вакытта күрмисең. Теге шәшәләнеп, туды-сюды шундый случайларда мин китәм дип китеп барсаң инде. Әллә ялгыз торырың, әллә тагы да хужига очрарың име. Менә сабырлыгың хәзер күрәсең аны төпнең. Сабыр итәргә кирәк инде. Чыгып кычкырмаска инде. Шәгәндә тырыштык инде бер-береңә ярдәм итәргә. Бергә барды эшләр. Йорттагы эшләр дип. Хәзерге тормыштан да бик канәгать инде сез. Бик канәгать. Шул хәтле канәгать инде хәзер. Балалар исән саулау. Атна сайын кызлары гаиләләре белән кайтып ярдәм итеп, сөендереп торалар үзләрен. Бер оныкчыклары аларның зур куанычлары. Инде алга таба да саулыкта, тигезлектә якыннары өчен иң кадерле кеше, үрнәк өлгесе булып яшәүләр насыйп булсын үзләренә. Бу атнаның якшәмбесендә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәтчәннәре көне билгеләп үтелә. Хөрмәтле авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре, әлеге тармакта эшләп, лаеклы ялга чыккан ветераннар. Һөнәри бәйрәмегез, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көне белән сезне ихлас йөрәктән котлыйбыз. Җиргә карата мөнәсәбәтегез, җаваплы булуыгыз белән сез авыл хуҗалыгы үсеше өчен уңай шартлар тудырасыз. Кыенлыклар белән исәпләшмичә, көнне төнгә ялгап эшләүче, табыннарыбызны мул итү өчен тырышкан тәҗрибәле игенчеләребез, механизаторларыбыз, терлекчеләребез белән чын мәгънәсендә горурланабыз һәм сезгә сокланабыз. Бәйрәм көнендә тырыш хезмәтегез өчен олы рәхмәтләребезне кабул итеп алыгыз. Сезгә һәм гаиләләрегезгә, олы хөрмәткә лаек ветераннарга нык сәламәтлек, бәхет, күтәренке рух, яңа хезмәт җиңүләре телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән тамам. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелгән сылтама шакырып кабатлап карый аласыз. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.